Bugün Şəxslər səhifəsi Fəridə Mөхəmməd qızı Zabirovağa bağışlana. Матур безнең шәһәребез көннән-көн үсә, үзгәрә, купшылана, ләкин үз йөзен югалтмый, шанлы тарихын, үткәнен саклый. Заманча төзелешләр моннан берничә гасыр элек сафка баскан архитектура үрнәкләре белән катышып, әйләнә-тирәбезне тагын да байыта гына. Иске татар бистәсе буйлап атлыйбыз. Әлеге бистә без алда әйтеп үткән фикергә ачык дәлил. Нәкъ Казан уртасында шушы матурлыкның сакланып калуы, үсеше айрым шәхесләрнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Безнең очракта Фәридә Мөхәммәд кызы Забирова хезмәте. Шушы урамда аның кулы тимәгән, аның игътибарыннан читтә калган бер генә йорт та юк дисәк, һич арттырусыз булыр. Аның максаты мөмкин кадәр рухи мирасыбызны кыйпылчыгын да югалтмыйча саклап калу, үстерү иде. Татарская слобода представляет вообще уникальное значение в Казани. Это, во-первых, часть исторического центра, и в то же время она лицо города, потому что именно здесь встретились Восток и Запад. И всех туристов, и всех гостей столицы интересует именно татарское, именно своеобразие этого города. И изучив его историю, мы знаем, что это было культурным, образовательным, издательским центром, и центром торговли, ремесел. И именно вот эту функцию мы хотим преемственно восстановить и развить сейчас. Bu binalarını mescid tarafında, şu binalarını da korap, yana binalar, bunda yana bina düzgende de. Anın da tırıştı terezelerin nindi razmer boyunca, nindi iskeçe yasalgan, nindi kapitelyalar, frontonları, bu bütün nesneler nişik yasalgan, balkonlar nindi bulgan, tübeleri nindi bulgan. Hatta bu barısında iske haletine koytarıp yana bulsa da. Bir küp iske binalarımız, resimleri var. Ondan sonra көп проектлары бар, eski проектлар әле ясалган, теге революция хәтле булган проектлар. Шуның буенча менә без бу кайбер биналарны төзекләндердек. Мәчетләрне төзекләндерү эшенә Фәридә Забирова айрым бер хис, нишкәлек белән карый иде. Бу юкка түгел, әтисе ягыннан нәселләрендә 11 мулла булган. Беренче танышуыбыз да 1993 елда Зәңгәр мәчетне торгызу эше буенча иде. Аннан соң 1995 елда Мәрҗани мәчетенә күчерелгәч, әлеге Аллаһ йортын яңартуда шулай ук бергәләп эшләдек ди әңгәмәдәшебез Мансур хәзрәт. Ул үзе бик нишкәлек белән карап шунарга вот ничек кирәк, кая нинди рам булырга тиеш, нинди тәрәзә, нинди материалдан хәтта. Түбәләре дә нинди калай булырга тиеш, нинди калынлыкта булырга тиеш. Рәсми кай вакытта прораб шикелле дә җир. Раствор нинди икән, нинди качество растворы. Һәр көнне монда иде, иртәме, кичме, төнне белән дә без аны менә соңга калып утыра идек. Әйдә нинди идән җәябез, нинди материал булсын ул. Каверлар нинди булсын ул, нинди рәсемләр. Бар да җиңел генә бармады. Авырлык белән киртәләрне уза-уза эшләдек. Салих Сайдашев, Каюм Насыйри кебек данлыклы шәхесләр укыган мәдрәсәне нигездән яңарттык, урамның исемен үзгәрттек. Әле дә Фәридә Забирова белән башлаган проектларыбыз калган иде. Бүген алар минем алда Фәридә ханымның васыяте булып тора ди Мансур Җәләлетдинов.